Хәзер спорт яңалыгы. Узган атнада Соба спорт комплексында Татарстанның ат казанган төзүчесе Фәргать Әхлиулла улы Нәбиуллин истәлегенә ачык көрәш турниры булды. Ярышта Соба, Теләче, Балтач, Мамадыш, Биектау районнарыннан 130-дан артык көрәшче катнашты. Районыбызның төзелеш тармагы үсешенә зур өлеш керткән, күп биналар салдырган, ремонт төзекләндерү эшләрен башкарган, шул ук вакытта татар көрәшен үстерүгә күп көчен биргән шәхесләребезнең берсе ул Фәргать Нәбиуллин. Аның истәлегенә икенче мәртәбә уздырылучы ачык турнирда катнашу өчен 2008-2010 елларда туган һәм алардан яшьрәк 130-дан артык яшүсмер катнашты. Көрәш ул малайларны кичкенәдән үзенә җәлеп итә торган спорт төре. Ярышка килүчеләрнең күбесе бик кичкенәдән көрәшәм инде диләр горурланып. Теләче районы Олы Мәтәскә авылыннан килгән Инсаф Ибатуллин да шундыйлардан. Бүтән ярышларда да катнашырга вакыт җиткереп булмый, ләкин укуда да, көрәштә дә сынатмаска тырышам ди. Бу турнирда ул үз үлчәү авырлыгында икенче урынны алды. Барып булдырып булмый, но инде айга бер тапкыр булса да барабыз. Айга 1-2 тапкыр барабыз. Кайда нинди көрәш бар, барсына да барырга тырышабыз. Әгәр дә Казанга барып, тренировка ясарга урын булып, кешеләр була икән, әлбәттә көрәшергә исәп бар. Инде мин кергән, например, колледжга анда көрәш түгәрәге булмаса, инде көрәшне я ташыйсы була, я инде анда Казанда бар дуслар дип әйтим, тренерлар, безнең Мәскәүдән киткән данлыклар, алар тренировать итәләр, шунда бәлким барырга булыр. Турнирның ачылышында Сабыр районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Фәргать Әхлиулла улы турындагы истәлекләрне яңартты. Һәр яшь көрәшчегә килемдә дә, тормышта да уңышлар теләде. Фәргать үзенчәлекле җегет. Мен белгәннән бирле көрәшче булгандан шулай булмагандыр инде. Может, шулайдыр да тәрбия алу көрәштән башлангандыр. Ул һәр вакытны нинди генә эшкушма, дөресме, дөрес түгел, мулланы үтәргә тырыша беренчедән. Көрәштә кебек җиңәргә тырышты һәр вакытны. Аны булып ташыгай. Ул үзе ашаса ашы иде, но эшләргә тырыша иде. Һәм инде нинди генә заман булмасын, ул үз коллективы белән саклап алып, һәм инде безнең зур төзелешләрдә ул катнашмашта да ин авыр эшләрдә ул иде. Бөтен вакыт як, ул бит инде аннан авырай бер юк. Инде менә кайсы гына җитәкче белән сөйләшмә, алар бөтен халык аны хөрмәтләде, киләчәктә хөрмәтләп яшәр дим мин. Шуның өчен беренчедән аңа бик зур рәхмәт. Шундый булуы белән һәм тәрбия бирүе, үзенең улларына менә аның эшен дәвам итә малае, ул бит бөтен кеше булдыра алмый, үз баласын шулай итеп тәрбияләргә. Һәм инде үзенең койдагына булмасын, бу мөмкиндә начар фикер калмаган, бер кимдә дә. Ул бит үзен булганда сиңа әйтмәскә мөмкиннәр. Кеше инде бу бәхил булгандан соң бу дөнья белән истәлеген инде юлы кеннән-кен аның үсеш кенә бара. Инде менә бундагы көрәшә торган җегетләребезгә дә, аларга да киләчәктәге тормышларында көрәштә җиңеп, тормышта җиңеп көрәшеп яшәргә язсын иде. Фәргать Әхлиулла улын ихтирам итеп элек бергә эшләгән хезмәттәшләре, дуслары килгән иде. Алар исеменнән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин чыгыш ясады. Фәргать Нәбиуллинның тормыш иптәше Лютия ханым, уллары Илназ, Илнар әтиләре истәлегенә турнир оештырырга ярдәм итүчеләргә, әтиләрен хөрмәт итеп килүчеләргә рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Шуннан да әти безнең үзенең туганнан бирле инде бүтән төр спорт белән дә шөгыльләнде дип әйтергә кирәк. Ул бәләкәй чакта булса башта шаңгы, аннары футбол, инде соңгы өлкәнрәк яшькә җиткәндә көрәш белән бик мавыга башлады. Инде үзенең монда район күләмендә төрле командаларны оештырып, район күләмендә командалар белән беренче урыннарны алалар иде көрәш белән шөгыльләнгәндә инде. Олай безгә караганда, безгә спорт дигәндә көрәш белән алай мәҗбүр итмәде көрәшергә. Әмма ләкин төрле гомумән безнең тормышта спортның булуын таләп итә. Чөнки спорт ул кешене рухи яктан ныгыта, тән ягыннан ныгыта һәм дә инде үзенең куйган максатларга ирешүгә тоже үзенең нәтиҗәсен бирә дип әйтә иде.
Фәргать Нәбиуллинның татарча көрәшкә битараф булмавына аптырыйсы юк. Ул үзе дә көрәшчеләр белән дан тоткан Югары Шытсу авылында туып үсә. Спорт ярышлары календарында әлеге турнирның дәвамлы булуына ышаныч зур ди районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов. Шуннан да инде ул Шытсу авылы көрәшчеләр авыл дип атарга була. Безнең менә Саба районында андый авыллар бик күп түгел. Менә шундый авыллардан, шундый җирлекләрдән Шыңар җирлеге, Шытсу җирлеге, шуннан да инде менә бездә Мәхсүм Файзиев, Фәргать Әхлиуллович, аннан соң Файзуллин Фәрхәт, данлыклы көрәшчеләр шуннан да бик күп һәм алар бүгенге көндә дә барлыкка килеп торалар. Илгиз Касыймов менә аны әйтеп китмәде, Муса Җәлил турнирын 2 тапкыр аткан кеше. Шуңа күрә инде без алар белән даими элемтәдә безнең Саба районы көрәшчеләре дигән китабыбыз да чыкты. Менә ул китапта да инде Саба районы Шытсу көрәшчеләре аерым сөйләнеп китә алар турында. Без бу турнирны 2нче тапкыр үткәрәбез. Быелгысы елны бу турнирга без күрше районнарны чакырга булдык. Монда Балтач, Кукмара, Мамадыш, Тиләшер районнарыннан көрәшчеләр катнаша. Һәм инде Саба районы көрәшчеләре, барлыгы көрәшчеләрнең санына килсәк, 120-дән артык көрәшче бүген бил алышачак. Инде безнең бу ярыш әйтеп киткәнемчә 2нче тапкыр үтә. Безнең инде бу ярышны алга таба да традицион ярыш итеп календарга кертергә план. Бу ярышны үткәрүдә безнең зур ярдәмне район башлыгы Рәис Нургалиевич үзенең ярдәмен күрсәтте дип әйтергә кирәк. Ул инде һәрбер ярыш финанс чыгымсыз булмый. Шуңа күрә монда көрәшчеләрне зур призлар көтә. Аның өчен дә аерым район башлыгына рәхмәт әйтеп китәсе килә. Инде безнең менә ел дәврендә 12-13 балалар арасында ярышыбыз бар. Һәм инде без бу ярышларны Сабада булсынмы, районның авылларында булсынмы үткәрергә тырышабыз. Һәм инде алар шушы данлыклы спорт өлкәсендә, көрәш өлкәсендә кешеләрнең исемнәре белән бәйле. Мәктәпкәчә яшьтәге малайлар көрәшеннән соң өлкәнрәк яшьтәгеләр көч сынаша башлады. Барысы да җиңүгә омтылып, матур көрәш күрсәтергә тырыштылар. Җиңүчеләр һәм призерлар арасында райондашларыбызның күп булуы аеруча куанычлы. Көрәштә җиңгән яшүсмерләр тормышта да һәр вакыт җиңүчеләр сафында булырга тырышырлар. Татарстан Республикасының атказанган төзүчесе Фәргать Әхлиулла Нәбиуллин истәлегенә үткәрелгән татарча көрәш буенча турнирда әле күп яшүсмерләр өчен зур җиңүләргә юл башы булыр.